Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектыбызны дәвам итәбез. Бүген сүз Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арсланов турында. Аның иҗаты һәм тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Драма актеры, Нәфис сүз стасы, диктор, эстрада режиссеры Айрат Гәрәй улы Арсланов 1928 елның 10 апрелендә Башкортстан Республикасының Бүздәк районы Ахун авылында туа. 1949 елда ул Татар театр техникумы, 67 елда Луначарский исемендәге Мәскәү театр сәнгате институтын ГИТИСны тәмамлый. Хезмәт эшчәнлеген ул 1949 елда Татарстан өлкә радио тапшырулар комитетында диктор буларак башлый. 1956-61 елларда Татар академия театрында тамашачының күңелен яулаган рольләр иҗат итә. 1961-67 елларда Айрат Арсланов Казан телевидение студиясендә диктор һәм актер. Шул чорда ул үзен кинода да сынап карый. 1961 елда Евдокия, 1966 елда 26 Баку комиссары фильмнарында төшә. Әмма үз осталыгын Нәфис сүз жанрында камилләштерү теләге аны киң концерт эшчәнлегенә итәрә. Һәм 1967 елдан ул Габдулла Тукай исемендәге Татарстан филармониясенә күчеп, алдагы тормыш һәм иҗат юлын шушы оешма белән бәйли. 1985-96 елларда Татарстан дәүләт филармониясендә халык коллективлары бүлеге режиссеры булып эшли. 4 тистә елдан артыграк Айрат Арслановның тавышы эстрададан, радио һәм телевидениедән татар язучы һәм шагыйрьләренең иң яхшы әсәрләрен яңгырата. Нәфис сүз сәнгатен иң югары кимәлдә үзләштергән артист тыңлаучыларны әсәрнең иченә кирип китәргә мәҗбүр итеп, бер үк вакытта кешедә гүзәллек тойгысы тәрбияли. Артист рус һәм башка милләт классикларының әсәрләрен татар һәм рус телләрендә башкарды. 1973 елда Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил әсәрләре Айрат Арсланов башкаруында Бүтән Союз мелодия фирмасында яздырып алынды һәм Бүтән Советлар Союзына таратылды. Концерт бригадалары белән ул зур илебезне тоташ диярлек әйләнеп чыга. Күп еллар буе Мәскәү, Ленинград һәм башка зур шәһәрләрнең концерт мәйданнарында татар әдәбияты әсәрләрен пропагандалый. Чит илләрдә, шул исәптән Финляндия, Германия, Польша, Венгрия һәм Чехословакия сәхнәләрендә чыгыш ясый. Артистның башкару стиле, интонация байлыгы, аһәң төрлелеге, гражданлык пафосы, ихлас лиризм һәм зәвыклы нечкә юмор белән аерылып тора. Ул ил күләм популярлык казана. 1969 елда Күңелем Ленин белән сөйләшә һәм Татарстан минем туган җирем программалары өчен Айрат Арсланов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. 1970 елда Нәфис сүз сталарының Бүтән Россия, 1974 елда Бүтән Союз конкурслары лауреаты, 1979 елда аңа ТССРның халык артисты, 1987 елда РСФСРның халык артисты дигән мактаулы исемнәр бирелә. Илебез халыклары шигъриятен пропагандалаудагы казанышлары һәм иҗади уңышлары өчен ул хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Айрат Гәрәй улы Арсланов 2010 елның 23 апрелендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратына җирләнә. Казан шәһәрендәге бер урамга аның исеме бирелә. Чехов урамындагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела.